Баланс студиясы «Юксек кейфетли» медиа-продакшн хидмэтләри тәкліф едир. Студиямыз ән ені нәсіл сәсмә ваданлықлары ілә тәчіз олынуб. Аудио вә визуал продакшн хидмэтләрінің гөстерілмәсі ән муасир технологияларла хәята кечірілір. Джинглар вәя реклам чархлары, миксинг вәя мастеринг, сәс эффектләрі, мусиклі криплер, бәді вә сәнәдлі фильмләрін, сериалларын вә телевизия верлішләрінің сәс дизайны, аудиомонтаж вә мастеринги. Студияда сәс язма, фолли, дубляж, дөньяда ән сүрәтле видео вә аудио форматларын дәйшмәсе вә DCP мастеринг. Бүтін бу мәсулләре без сезе ән муасир аваданлыкта вә ән юксәк кейфиятлә тәкъдим эдерик. Баланс. Гәлин ки, сәсіңіз гәлсін.